Уйнаучылар һәрберсе 2 бармакны куя һәм түгәрәккә баса. Йөртүче башлый. Уйнаучыларның һәр бармагына күрсәтә һәм бу җырны җырлый. Җыр кайда тәмамлана һәм ул үз бармагына алып куя. Ләлә дидем, эзлеп сөйдем, ләкин сөймәле түгел. Үләргә риза булсам да, ташларга риза түгел. Алсу, бармагына алып куясың. Ләлә дидем, эзлеп сөйдем, ләкин сөймәле түгел. Үләргә риза булсам да, ташларга. Түгәрәккә җыелып басабыз. Шушы түбәтәйне бер-беребезгә җыр белән күчереп йөртәбез. Кемдә түбәтәй кала, шуңа җәза бирелә. Түбәтәйне кигәнсең, ераклардан килгәнсең, төскә матурлыгын белән шатлатырым дигәнсең. Түп-түп түбәтәй, түбәтәем укалы, шикәр матур түбәтәй, менә кемдә тукталды. Зәлинәне нишләтәбез? Исен! Уен урамда, спорт залларында уйнала ала. Җиргә бер озын сызык сызыла. Моның бер ягы су, икенче ягы яр. Сызык өсте яр су була. Балалар суга басып торалар. Уенны алып баручы сайлана. Ул яр, су, яр дип тора. Ә балалар буталмыйча ул әйткән төшкә сикереп торалар. Буталганнары уеннан чыгып бара. Соңыннан бер генә уенчы кала. Ул җиңүче була.